Быйылгы җәй шактый үзенчәлекле булды. Башаклар өлгергәндә бик кирәк булган яңгырлар вакытында яумагач, уңыш та көтелгәнчә булмады, ди хуҗалык җитәкчесе. Быел нык слабый булды инде. Көзгө будай менә бик аз чыкты. Арпа бик аз чыкты. Түбән инде. Будай көтмәгән иде. Кагабыз будай сугабыз әле, бер атналык будай бар әле бездә. Сөрү бара инде, җир эшкәртү бара. Пар җирләр эшкәртү бара. Язгы бодай суктыру белән бергә 200 гектар майданда пар җирләрен эшкәртү һәм 1100 гектарда туңга сөрү эшләре дә алып барыла. Бу эшләргә 10 берәмлек техника, 6 МТЗ 12-21, 1 МТЗ 82 тракторы, 3 КАМАЗ машинасы җәлеп ителгән. Армиядан 80 елларда кайтып машинага утырдым да, экипажым да экипажым. Быелгы уңышны ничек әйтергез? Һәр елда аша түгел, ипигәс. Моңа инде нәрсә сәбәпче булды инде? Яңгырлар булмады. Шәшүен дә ебә шәшелгән инде. Яңа җир эше бик ныгышы, үзем чакмак өйрәтә, үзем килешендә эшләп бирә. Яңа җир эше бик ныгышы. Хуҗалыкның ындыр табагы өчен шушы көннәрдә киптерү җайланмасы да кайтты. Әйүпов хуҗалыгының җир биләмәләре 1200 гектар тәшкил итә. Шуның 260 гектарында көзге бодай үстергәннәр. Хуҗалык К742 тракторда сатып алган. Бөртеклеләр өчен җир әлеге техника белән эшкәртелгән иде. Башка еллардан аермалы буларак, быел эшчеләргә печән булыр дип 10 гектар майданда люцернада чәчкәннәр. Без барганда хуҗалык эшчеләре рулонлап печән җыялар иде. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе.